Пенза өлкәсе Неверкино районы Алиева авылында туып үскән. Бүгенге көндә Зур Чирклей авылында гомер кичерүче Хабибуллина Гөлия Рафик кызының 11 мартта 30 яшьлек юбилейлы туган көне булып үткән. Аны чын күңелдән тормыш иптәше Айсә, кайнатасы Касим, кайнанасы Наилә, кайнинесе Хөсәен котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Шушы теләкләргә шулай ук кызлары Гүзәл дә үз гаиләсе белән бик теләп кушылалар. Яраткан тормыш иптәшем, бәхет шәшкәм дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле. Үз гомеремдә сине очратып гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, язсын игелекле гомер итәргә. Насып булсын гомер көзебездә бергә парлап тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчанда өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Киленебез Гөлия 2012 елның 20 апрелендә улыбыз Айсә белән гаилә кордылар. Уңган, бар яктан да тырыш кызыбыз гаиләгә төшүенә без бик куандык. Алар мал туарда, кош-корт та күпләп асрыйлар. Безнең белән дә Аллага шөкер татулыкта яшәп киләләр. Гөлиябез сыман кеше дә юктыр бу дөньяда. Ул шул кадәр изге җанлы. Гомере буе хәлләрне белешеп, хәленнән килгәнчә ярдәм итеп яши. Аның шул кадәр дөньяви тәҗрибәсе олы. Ул сүз белән дә, эш белән дә дөрес юл күрсәтеп, бары яктылыкка өнди ала. Татлы балакайларыбызга без көндә дуга кылып, Алладан тик парлы гомер сорыйбыз. Бер-бересенә нык терәк, кирәк булып, матур гомер кичерсеннәр. Әлегә алар бик яшьләр, әмма шушы еллар эчендә алар бар авырлыкларны да бергә җиңәргә өйрәнә башладылар дияргә кирәк. Киләчәктә дә укылган никахларына тап тидермичә, безнең олы шатлыгыбыз булып яшәсеннәр. Кирәк чакта без һәр вакыт аларга ярдәм кулы сузарга әзербез. Уңышлар сезгә гел юлдаш булсын, балалар. Гөлиябез, чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Саулыгың нык булсын. Корган җылы уягызның учагын сүндермәскә көч куеп алдада яшә, балакай. Ә кирәк вакытта бездән киңәш тә, җылы сүз дә ишетергә мөмкинлегең барын онытма. Дус килеш, бер-беребезне аңлап яшик. Раббым, улыбыз Айсә белән матур гомер кичереп, урталарына алтын алмадай саулыклы балалар да күрергә язсын. Киленебез диепмени, атарга сине дисәк, йөрәгебез эреп куя без өйдә сине күрсәк. Үз кызыбыз булдың, балам, бигрәк сине сөябез. Әгәр кәефләрең төшсә, бергә янып көябез. Улыбыз Айсәне бигрәк бәхетле итә алдың. Шуңадыр да безнең өчен кадерле булып калдың. Бәйрәмең мөбарәк булсын, кабул ит бездән теләк. Иң матур җырларның берсе булыр безләрдән бүләк. Кадерле Гөлия Рафиковна, чын күңелдән гаилә әгъзаларыгызның теләкләренә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп. Моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем
турда тели изге матур теләкләр, кабул булсын, чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.